Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü tübeklerde yaşayan halkımız tırmışındaki vakıgalar bilen tanıştırığımızın devam ederiz. Көңіл беріп қылған хизмет bir kimni de bir taraf kaldıra almayı. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız. Bugünkü çıkarılışta. Murmansk'da yaşayan Tatarlar turmuşu. Murmansk'da da kişiler eybet, rahimli, biz indi bunda kundik, конечно. Biz ravno özümüz yoqqa qo'ytasi kelay. Чувашстанда Аққалпақ uyuşması отырышы. Eli gelecekte Tatar halkı yaşasın için bizning şunday ketişli kadın kızlarımız işlerinde ul yaşardık biz ışanabız. Tomsk'da yaşayan Sonya Zakirova. Bir özüm gene yerim. Men Allah Teala birovni da yaqin gidermi. Şimkin şehrinde gımır etuşu Shakirovlar gailesi. Biz şu işte özümüzün tuğuşkanlarını bitirince yiyip alğanman şular bilen köngüllen. Adam balasının yazmışı sokmaklar, yollar bilen beyli. Biz ise yollarga yana açış, ışıraşular için çıkıp bitemiz. Bik köp jirlerge taralgan şol halkımız. Diriz alar kaydağına bulsalar da yaraklaşa motor örnek bulurda etip gımır iteler. Mine Murmansk ilkesinde de ayaklarından nık basıp duruşu milletteşlerimiz gımır ite. Alar hizmet yolundan kilgen, harbi hizmet yolundan. Uçraşuğa biz şunday şadbız. Ali bugün yine merkezimiz Kozan'dan, Tataristan'dan sizge kelip jettik. Her biringizge şu uçraşuğa şadlık bilgilerini bildirip, her biriniz bilen Tatarça büyük Tukay tilinde isenleşem. İsenmisiz? Biz Tatarlar gımır etken bik köp jirlerde bütün Dünya Tatar Kongresi bilen birlikte sefer kılabız. Koyağına barıp çıksak da Tatarstan Respublikası Premier Ministr orunbasarı, Milli Şura Reisi Vasil Şeyxaraziyev zalga jıyılgan halk bilen isenleşip, olarның nindi Tatar jirlарын bilüleri, birge jıyılganda nindi kiylerini kiylegenleri bilen kızıksına. Hem bu bütün jirlikte de bir his ihlaslık bilen kuplana. Milletteşlerimiz rahatlanıp halkımızın unutulmaz jırların başkara. Bütün zal derrev kuzgalıp dünyaların unutup diyerlik jırlay başlay. Jitekşinin elige olımı indigadatga kirdi. Hem bu milletteşlerimizni jiya birleştire. Bilesiz mi cemaat? Bizning için Tatarlar degende, da dünya küleminde sibilip, rahatlanıp, baxtli bulup yaşaymiz. Yaponya'dan Amerika'ya xatlı, Avustralya'dan Norvegiyaga xatlı, lakin eng ko'p Tatarlar baribir Rossiya yerinde yaşaylar. Şuna göre biz buna şulay birgalashib, ishroshib, o'zimizning tilni, millatni saqlab qolish uchun o'z vaqtida 1992 yılda bütün Dünya Tatar Kongresi uyushtirib, bugungi kunda bütün Dünya Tatar Kongresi 45 ilde 500 uyushma osha va shulay millatdoshlar bilan uchrashib, alga tushib boramiz. Murmanskda biz bunda turgan mendik jo'ratam Murmanskni, потому что bitnisi bunda bütün yerga chiqqan, bolalar o'sgan bitnisi Murmanskda. Tatar kishileri bik az yo'q. Сөйләшәсе килә татарча. Мен вот улым звонить etdi, они меня Казанской филармонии, мы там тизгина собралась и в Совете ветеранов бүген булдык, җыендык, там киләм тизрәк күрергә татар тавышын ишетергә сөйләгән сүзләрне. Бик зур рәхмәт монда килгән өчен. Хочется күрергә татар кешеләрнең битләренә карарга, сөйләшергә, исән-сау dillerge bitmesine, isen sağ bulduğuz. Avurmağız. Mazılar gider, biz yakın tuzlar. Sağlığı ileride küçülüge. Нина Анатольевна, вы пришли на татарский концерт. Почему? Потому что хочу знать татарскую культуру. Я очень люблю любое пение на любом языке. Если хорошо поют, то приятно слушать. В Доме культуры Ленинского округа в течение 22 лет базировалось национальное культурное объединение татаро-башкирское, которое называлось Идель-Урал. И по стечению обстоятельств прекратили свое действие. И вот когда Раиль приехал ко мне и сказал, что я хочу, я его, естественно, поддержала, потому что
Ну, да, я не татарка совершенно, но сохранение традиционной культуры, я считаю, что это просто необходимо для людей. Необходимо дружить, необходимо обогащаться культурами. Вот вы сегодня видели, да, что не все здесь татары присутствуют в зале, да, есть люди самых разных национальностей, но когда зазвучали эти зажигательные песни, все практически пускаются в пляс. Культура объединяет людей. Мурманскида мында кешеләр әйбәт, рәхимле. Без инде мында күндек, конечно, бик күндек. Ну, все равно үзебез якка кайтасы килә. Ну, монда татарлар бик әз. Барыбер кешеләр әйбәт. Менә Раил Беккеняев аркылы без хәзер ешрак очраша башладык. Алда тагын нинди планнарыгыз, нинди хыялларыгыз бар? Алдамы бездә нинди план? Шул ук яхшы гына күп кенә эшләргә, хезмәт итәргә, шул безнең Татарстанның Сабан туй үткәрергә, Сабан туйларга вата бүген сөйләштек правительстводагы. Алла күрсә расширение итәргә үзгә шәһәрләрдә, Мурманск өлкәсенә шәһәрләрдә Сабан туй үткәрергә тырышырга, шуны насип баралар күрсә. В очередной раз это дает мне подтверждение того, что мы все сыны и дочери великого татарского народа, о том, что мы все вместе, мы одна громадная семья, независимо от того, где мы живем, в Татарстане, на Урале, на севере, в Америке, неважно. Если мы встретимся, мы всегда найдем о чем поговорить и всегда окунемся в объятия друг друга. И это наша, мы все большая одна семья. Лейсана Садырдинова, татарлар, Мурманский. Чувашстанның 4 татар авылы Тукайда, Урмайда, Татар Сыгыты һәм Шыгырданда Ак Калфак татар хатын-кызлар оешмасының күчмә утырышлары булып үтте. Әлеге җирләрдә яшәүче милләттәшләребез Россиянең төрле төбәкләреннән һәм Татарстанның районнарыннан килгән ханымнарга эш буын тәрбиясендә туганлык мантыйгы үрнәкләрен күрсәттеләр. Бу тәрбияне алар фольклор, мәгариф һәм дин аша бирү усуллары белән бүлеште. Кичен Шыгырдан авылында әлеге чараның пленар утырышы да үтте. Bir көнлек сәфәрдә безнең хәбәрчеләребез дә булды. Сүз аларга. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы вәкилләре күчмә утырышлар белән еш кына татарлар яшәүче җирләргә барып, андагы милләттәшләребезнең тормышын күреп, аларның тәрбия, гаилә, гореф-гадәтләрне һәм тел белән мәдәниятебезне саклау буенча эшләрен күреп кайталар. Чираттагы күчмә утырыш Чувашстан Республикасында булды. Аны Тукай авылы мәхәлләсендәге киңәшмәдән башладылар. Төп темаларның берсе әлбәттә демография. Үлүгә караганда туу саны эч мәртәбе безнең авылда күп, ел сайын 30-40 бала туа. Әлхәмдүлилләh. Тукай бик дини авыл, шуңа да балаларга аеруча дини гыйлемне бирергә тырышалар. Аны мәктәп белән берлектә лагерьләрдә дә алып баралар. Монда мәдрәсә балалар белән уртак юлын табып, әти-әниләр белән бик тыгыз эшлиләрне, балаларны кызыксындырып, Тукайбыз бигенә үрнәк бүтән яктан күрсәтсәк була, Аллаһка шөкер. Ел сайын укучылары артып торган Тукай авылы мәктәбендә дә кунак булды Ак Калфак оешмасы әгъзалары. Исәнмесез дип башлыйк әле. Танышу бит шулай башлана. Сезнең белән очрашуга дуслар. Күңелебез шундый шатлана. Борынгыдан килгән гадәт ата-бабаларыбыз йоласы. Чәк-чәк һәм бавырсак белән кунакларыбызны каршы аласы. Рәхим итегез. Делегатлар Тукай авылындагы Чын татар милли мәктәбенең уку-укыту, тәрбия эшләре буенча эшләрен күрделәр. Безнең мәктәбебездә ахлак тәрбия дәресләре бар. Әйтергә кирәк, безнең ахлак тәрбия ул безнең 4-нче класслардан да основа исламская культура бара. Аннар ОДНКлар безнең 5-нче класстан 9-нчы класска бара. Среда көнне һәм суббота ял көннәрне ахлак тәрбия алырга мәдрәсәбезгә йөриләр. Шуннан соң асыл затларыбыз Урмай авылына юл алды. Монда мишәр ансамбль әгъзалары милли фольклор аша эш буында татар халкының мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклап калу усуллары белән уртаклашты. Бүгенге темабыз да шундыйрак. Мишәр ансамбле һәм киләчәк буын хәрәкәтләре. Мишәр ансамбле булай эшләмәс иде, әгәр дә безнең мәдәният йортыбызда сәнгать мәктәбе филиалы эшләмәсә. Әле дә сакланып килгән элекеге фольклор үрнәкләрен дә күрсәттеләр.
буын тәрбиясендәге туганлык мантыгы үрнәкләрен Тукайда дин, Урмайда мәдәният һәм сәнгать аша бирсәләр, Татар Сыгыты авылында аны мәгърифәт аша күрсәттеләр. Мәктәп 1919 елны төзелә. Төп мәктәбебез инде бу яңа бинабыз 2013 елны төзелә. Һәр елны, һәр класста татар теле, татар әдәбият дәресләре бар. Мәктәптә бүген балаларны төрле яктан милли алымнар кулланып тәрбиялиләр. Монда укучыларның татар театрында эшләп килә. Biz килгән көнне сәхнәдә Григорий кияүләре спектакле бара иде. Үринә кайда Григорийдә? Диде. Нигә чыкмый? Чыгасы килмиде. Бар әле, чакырып чык әле. Мине. Сиңа әйткән син инде Григорийдә. Оямысыңмы? Юк Григорийдә. Шулай шу. Сезнең нәселегез оятсыз нәсел. Шапыды. Син безнең нәселгә тимә Григорийдә. Менә балаларның театр коллективы күрәсезме? Тел өйрәтү. Бик актив һәм шул ук вакытта бик бердәм коллектив. Үзләренә түгел ата-аналар белән берлектә. Әби-бабайлар дәвати дәваниләр белән берлектә. Менә күрдегез, алар һәр даим шулай мәктәп белән бергә. Рәхмәт. Буна бәйләнеше бара. Шуның бәйләнеше монда да бара. Татар Сыгытыннан Ак калфаклылар Шыгырданның Мөслимә мәчете комплексына юнәлде. Монда делегатлар эш буын вәкилләренең гаиләдәге ныклы дини тәрбия алып яшәүләренең уңай нәтиҗәләре шаһиты булдылар. Ата-анага, якын туганнарына хөрмәт, аларның исемнәрен мәңгеләштерү буенча эшләренең ничек алып баруын һәм гомумән татар халкында хәйриячелек дигән әйберне тәрбияләүгә дә зур игътибар бирелүен күрделәр. Намаз укып, әрвахларга дуга кылдылар. Пленар утырыш гадәти булмаган форматта үтте. Бу яклардагы аеруча кунакчыллык һәм сый-хөрмәт белән узды. Ялкынлы чыгышлар җирле иҗат коллективларының концерт номерлары белән үрелеп барды. Батыр районы хакимияте җитәкчеләре дә бар иде. Очень рада сегодня присутствовать на таком мероприятии, где хвалят женщину, которые привыкли почему-то говорить слабый пол. Но вы, женщины, сила. Сезнең белән бердәм булыйк, бергә булыйк. Татар хатын-кызлары бергә тотынганда без бергә телебезне дә сакларбыз. Әле киләчәктә татар халкы яшәсен өчен, татар гаиләләре яшәсен өчен, менә безнең шундый көчле хатын-кызларыбыз эшләгәндә ул яшәр дип без ышанабыз. Ак калфак оешмасы киләчәктә яңа планнар белән үз эшен дәвам итә. Халкыбызга хезмәт итүнең бу юнәлешендә киләчәктә безнең алда җитди бурычлар тора. Кешеләргә рухи азык һәм тәрбия бирүдә Ак калфак оешмасының эшчәнлеге зур әһәмияткә ия. Дин безгә кагылмый ул дип читкә борылмагыз. Чөнки ислам дине ничек куша. Пәйгамбәребез хадис шәрифәдә сезләр олыларга карата, ата-аналарга нинди булсагыз, сезнең халкыгызны күреп үскән балаларыгыз сезгә дә шуны күрсәтерләр дип әйтә. Шөкер Аллага, безнең менә үзебезнең белән бергә дин нәзарәте белән берлектә эшләп киләбез инде. Шулай мәктәпләребез ана телендә безнең балаларга тәрбия бирәләр. Карды йортта диярлек әби-бабай бар. Бу бик зур шатлык инде безнең өчен. Чуашстан җирлегендә яшәгән милләттәшләребезнең хәл вә хәлләрен белешеп, аларның ничек яшәешләре һәм гаиләдә мөнәсәбәтләрнең ничек куелышы, дин белән ничек бәйлелек, менә бөтенесе турында да мәктәптә эш ничек куелган, мәдрәсәләрдә, мәчетләрдә ничек куелган, без һәр бер нәрсә белән сезнең белән хәбәрдар булдык. Менә шушы эш буын вәкиленең бергә матур итеп яшәүләрен күреп, аңлап китәбез. Әлеге җирлектә тагын бер зур һәм яхшы гореф-гадәт бар. Ул да булса бер өйдә берничә буын яшәве. Бу әлбәттә буыннар бәйләнешен көчәйтә, туганлык мөнәсәбәтен ныгыта. Әлеге фикер пленар утырышта еш яңгырады. Чарада татар милләтен саклап калуда актив эш башкарган кешеләрне һәм ишле татар гаиләләрен бүләкләделәр. Без дә читтә калмадык. Менә без эш буенча йөргәндә күп кенә татар гаиләләрен күрәбез әймән. Һәм менә татар гаиләләре булганда, сезнең кебек татар гаиләләре булганда чын-чынлап татар милләте яшәячәк. Һәм шуңа күрә бездән һәм Татарстанның Кукмара районы, Кукмара шәһәрендә
эшләнүче Кукмара табасын да сезгә бүләк итәбез. Кичкенә бүләкне зур итеп кабул итеп алыгыз. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Hürmetli тамашачылар, siz Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Томскида яшәүче Соня Закирова. Бер үзем генә йөрим. Миңа Аллаһ Тәгалә берәүне дә якын җибәрми. Шымкент шәһәрендә гомер итүче Шакировлар гаиләсе. Без шу эштә үзебезнең туышканнарны бөтен җыеп алганмын, шулар белән күңелләр. Томскиның Ак Җәмигъ мәчетендә Соня Закированы белмәгән кеше юк. Ул Томскидан беренче булып Казанда югары дини белем алган, үз куллары белән 4 йорт төзегән, 4 тапкыр хаҗга барган кеше. Ә инде аның шәхсенә килгәндә Томскиның легендасы, СССРның туристы исеменә лаек булган Эльбрус тауына да менгән ханым. Тол калып 3 бала үстергән. Кайдан шундый көч алган? Соня ханым Закирова белән хәбәрчебез Елена Сафиуллина очрашты. Аның нәсел тамырлары Татарстаннан, бабасының Томск губернасына күченүе Беренче бөтен дөнья сугышы вакытындагы ачлык белән бәйле. Ә күпме кызыклы истәлекләр саклана героебызның гаилә альбомнарында. Мәсәлән, бер фотографиядә 3 туган ир-ат. Алар 9 ел армиядә хезмәт иткән. Берсе Соня апаның әтисе. Аның бу вакытта әле өйләмәгән булуын булай аңлата Соня. Аныкы билендә поезд, шул поезд белән ул тиеш булган үзенә иптәш табырга, кыз табырга. Ә менә бу фотода 2 туган абыйның сугыш вакытында очрашу мизгелләре. Очрашкач бик нык сөенеп, бер-берсенең киемнәрен кияләр. Инурула әкәм, Әнвәр әкәмнеке, морякныкы киемен киеп, менә катышкага төшкәннәр. Гәй кызлар туган гаиләдә 9нчы бала булып дөньяга килгән Соня апа. Минем тәнемне тулысынча тирне төшереп, кайнар һәм тузлы суда 2 тапкыр чистартканнар. Тугач та һәм Индиядә булганда дип сөйли Соня апа. Бер үзем генә йөрим. Миңа Аллаһ Тәгалә берәүне дә якын җибәрми. Бер вакытта да. Bütün җирдә кайда гына булмыйм, мин бер үзем генә йөрим. Кечкенә вакытта да үскәндә Казан авылда. Анда арбаныкы юллары иде, урмага кирип китә. Мин шулар анда кирә идем дә, шунда урманда үстем. Гомерем буе дингә, белемгә тартылып яшәдем ди Соня апа. Ак мәчеттә Хаҗ Гали хәзрәт алып барган дәресләргә йөри башлый. Хаҗ Гали иде. Анарга 2 ел выходной көннәрдә йөрдем мин. Бу Казанныкы мәдрәсә, кая мин высший духовный мәдрәсә. Мин анда 3 ел укыдым шул мәдрәсәдә. 1998 елда дипломга ия булгач, инде үзе гыйлем тарата башлаган. Мин занятиелар, урысча дим, укыттым, и шулар суббота, воскресенье килә иделәр дәрескә, белем алырга. Ә иң зур теләге, хыялы хаҗ кылу булган. Беренче тапкыр Соня апа хаҗга 2006 елда китә. Һәм бәхетенә Гарафа җирендә җомгада алтын хаҗда була. Хаҗ кылуның матди ягын барлыгында ул каладагы фатирын арендага бирә. Үзе шәһәр читендә, бар уңайлыгы урамда булган утын белән ягылган йортта яши. Мичуринский участогын сата һәм ашауның күләмен киметә. Ә ураза тоталмаганнарга ул бер киңәш бирә. Шул тиеш оливковый май içirгә. Эчү генә түгел, бөтен тәнен пәйгамбәребез кушкан. Бөтен тәнне кем авырый дигән, кемгә авыр, бөтен тәнен шул майласын дигән. Иртә белән дә, көндез-дә, кичендә. 7 көн буена. Була даже 40 көн шулай эшләргә. Аннан соң анадан туган кебек булырсың дигән. Аллаһның гыйлемен эзләп нинди дә булса юлга басучыга моның өчен җәннәт юлы җиңеләйтәчәк дигән Аллаһның илчесе бер хадисендә. Сюжет героебыз да шуны күз уңында тотып яшәүчеләрдән.
Томскидан Елена Софиуллина, татарлар. Қазақстан Республикасының Құяшлы Шымкент шәһәрендә 10 меңгә якын татар гомер итә. Милләттәшләребез төрле һөнәр ияләре, матур гаиләләр корып, милләтенә тугры булып яши. Шакировлар гаиләсе нәкъ менә шундыйлардан. Халкының күркәм традицияларын саклап, җирле татар үзәгенә ярдәм күрсәтеп гомер итүче гаилә белән Әдилә Төхбәтова танышып кайтты. Жәүдәт Мансур улы Шакиров 1938 елда Көньяк Казакстан өлкәсенең Карабулак авылында күп балалы гаиләдә туган. Кызганычка каршы, алар бик иртә әтисез, озакламый әнисез дә калганнар. 7нче сыйныфтан соң Ташкентка техникумга укырга керә. Аннары армиядә хезмәт иткәннән соң Казсантехмонтаж идарәсе мастеры, соңрак фосфор заводында, аннары пенсияга кадәр шәһәр халык кулланышы товарлары чыгару буенча металлист предприятиясе директоры булып эшли. Минем янымда төрле милләт кешеләре эшләсә дә, без алар белән һәрвакыт уртак тел табабыз, ди ул. Үзебез татарча сөйләйбез. Ә миндә эштә бөтеннәр үзбәкләр и казаклар. Анда шу эштә мин казакча, үзбәкчә шу телне бәрне укыгачтырын, бәр телне беләм, алар белән бергә үзбәкчә, казакча сөйләшәм мин. Күп еллык хезмәте өчен Жәүдәт Мансур улы фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләнгән. Яшенә карамастан, киләсе елда аңа 85 яшь тулачак. Әле дә һәр көн саен эшкә йөри. Ходай биргән саулык белән яшибез. Худайга шөкер, берәүгә карызбыз юк, берәүгә мишәт итмибез. Үзебезнең шул туышканнарга, ниләргә ярдәмнәр биреп, бергә Худайга шөкер торабыз. Шакировлар гаиләсе турында сөйләгәндә, йорт хуҗабикәсе турында да әйтеп булмый. Рауза Фахридин кызы Киров өлкәсенең Лесозавод поселогында туган, тамырлары белән Татарстаннан. У меня корни родителей с Татарии, мама с Янгулова, а папа с Сардыгана, я помню, вот, хорошо. Мы еще тогда детьми, вот лет до 10, до 12, я помню, мы ездили на Сабантуй каждый год. 16 яшендә сеңлесе артыннан Казакстанга күчеп килгән, биредә яшәргә калган. И я вот 17 лет на гармонзаводе работала. На хлопок ездила, с удовольствием просилась на хлопок. Так мне нравилось. Еще и со слезами не отпускали. Отдел кадров нет, нам тоже здесь нужны люди. Нет, я говорю, я хочу на хлопок. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Балачактан ук тегәргә һәм бәйләргә яраткан. Ә үз балалары тугач, бөтен вакытын гаиләсенә һәм иренә багышлап, бу шөгыльне вакытлыча калдырырга туры килгән, ди ул. Детей в садик сама водила, приводила сама, ему некогда все было. Жәүдәт Мансур улы һәм Рауза Фахридин кызы инде 54 ел иңгәен куеп бергә яшиләр. Төп эшеннән тыш Жәүдәт Мансур улы күп еллар арасында Көньяк Казакстан татар-башкорт мәдәният үзәге идарәсенең даими әгъзасы булып тора. Умырзая балалар ансамбле өчен костюмнар алуда, шулай ук иҗтимагый чаралар үткәргәндә даими игъанәче ярдәм күрсәтергә тырыша. Үз балаларын һәм оныкларын да өлкәннәргә ихтирам итеп, хезмәт сөйшенлеккә һәм үзара ярдәмгә өйрәтәләр. Укышлары беткәчтен эшкә мин аны куйдым, эшкә. Хәзер уже директор предприятие булып эшли. Калганнары инде уныклар ниләр килеп ярдәм итә. В общем, без шу эштә үзебезнең туышканнарны бөтен җыеп алганмын, шулар белән күңелләр. Талашмыйбыз, орышмыйбыз. Күстимәсен. Папа дип кенә торалар. Әбикә дип, мама дип. Тыннылар, эшлиләр әйткән. Киләчәктә дә шулай бергәләп кенә озын гомер кичерсеннәр. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Шымкент шәһәре, Казакстан. Бүгенгә менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. 4 ноябрь Россиядә халыклар бердәмлеге көне. Барыгызны да әлеге бәйрәм белән тәбрик итәбез һәм әлбәттә инде Россия киңлегендә яшәүче бөтен халыклар бер-берсен кадерләп, хөрмәт итеп яшәсен дигән теләктә тапшыруыбызны төгәллибез. Сау булыгыз.